Минем беренче уразам, әлхамдулилlah, диндә инде яшьтән булу сәбәпле беренче ураза ул кыш вакытына туры килде. Бу инде 97-98 еллар дип беләм. Әлхамдулилlah, ул вакытта инде 7-8 яшь һәм шул вакытта беренче тапкыр ураза белән мин очраштым. Әлхамдулилlah, әни ул инде ифтарларга торгаштан балага бит инде кызык. Әни, нәрсә дип син торасың? Без менә ураза тотабыз, улым, мөселман кешесе менә Рамазан аенда шулай ураза тотырга тиеш дип аңлаткаштан, без дә инде әни минем дә ураза тотасы килә дип, шулай безне дә сәхәргә уятуны сорадым. Һәм инде әлбәттә башта әни әйтте, бәлки улым авыр булыр, ул җиңел нәрсә түгел, ашаудан, эчүдән тыйларга кирәк була дигәчтен, булдырабыз без аны дип, шулай иттереп беренче сәхәремә тордым. Әйе, сәхәрдә инде ашыйсы килми, шулай бит сәхәр вакытында ашыйсы килми. Шуңа карамастан әни улым аша дип инде ашатты. Һәм инде әлхамдулилlah шулай иттереп күтәренке күңел белән без инде уразага кирдек. Менә шулай иттереп ниндидер яңа нәрсә бит инде, менә мин дә ураза тотам дигән кебек уй фикерләр булды. Һәм әлхамдулилlah инде сәгать 10-лар тулган микән, 11-ләр тулган микән, ашыйсы килә башлады. Шулай иттереп инде аннары әнигә мөрәҗәгать итеп, ашарга буламысың инде хәзер? Юк, улым, әле ифтар вакыты җитмәде. Шуңа күрә без ифтарны көтәбез. Ул вакытта әлхамдулилlah кыш вакыты булу сәбәпле, көннәр бик кыска. Шуңа күрә эшләр 4-ләр тирәсендә дип инде беләм ул вакытта. Безнең инде авыз ачу җитте, аны инде бик көтеп алдык. Эчәсе килми, инде әлбәттә ашыйсы килде. Яшүсмер бит инде, яшүсмернең теге организмы да үсә бит әле шундый чак. Шуңа күрә бик ашыйсы килде. Һәм әлхамдулилlah ифтар вакыты җиткәчтен шатланып, бәйрәм кебек, әле бигрәктер бит ифтар өстәлләрен матур иттереп корганнар. Анда инде ниндидер тәмлешкәләр дә куелган, гадәттәгечә ашалмый торган. Шуңа күрә ул инде үзенчә бер бәйрәм өстәле кебек булды. Һәм инде әлхамдулилlah шулай иттереп без ураза гыйбадәте белән таныштык. Әлхамдулилlah ураза гыйбадәте белән таныштык. Һәм шуннан соң инде әкрен генә без инде бу гыйбадәткә ияләштек. Һәм әлхамдулилlah шушы көннәргә кадәр Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән инде бу гыйбадәт безнең иң күркәм гыйбадәтләребездән һәр вакыт көтеп ала торган инде гыйбадәтләребез булып тора. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә халкыбызга, һәрберебезгә уразалар тотып яшәргә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсен.